Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимҗанова. Бүгенге программада Шу бүләннәре баскан ишек аллары һәм җимерек балалар мәйданчыклары. Июнь айында әлмәтләр нәрсәдән зарланган һәм проблемалар ничек хәл ителәчәк? Ул савым күләмен һәм терлекләренең торышын билгели. Азнакай районында терлек азыгы әзерләү бара. Кыш көннән малларга җитәрлек күпме запас җыярга кирәк. Леногор студентлар лигасы үз җитәкчесен сайлады. Яңа рәис нинди юнәлешләргә игътибар итәчәк? Җәйге каникулларда балалар вакытны үз ишек алларында ешрак үткәрә. Моның белән бергә аларның әти-әниләре тирә-юньдәге проблемаларга игътибар итә башлады. Чабылмаган шу бүләне, төзексез балалар мәйданчыгы. Июнь айында әлмәтләрне әнә шундый сораулар борчыган. Шәһәр хезмәтләре халык контролендә калдырган шикаятьләрне ничек үти? Тулырак киләсе сюжетта. Әлмәттә үлән чабу эшләренең кызган мәле. Хәер, халыкның да сабырлыгы кайный. Җәйнең 1 аенда халык контролендә чүп үләнен чабу үтенече белән 11 гариза барлыкка килгән. Әйтик, Тельман урамындагы 60, 62, 64 йортлар тирәсе яртылаш кына тәртипкә китерелгән. Калган эш планлаштырылган гына. Башкарма комитет эшләренең күп булу сәбәпле моны 15 июльгә кадәр башкарып чыгарга сүз биргән. Тагын бер шикаят урнаштырылган. Үлән чабу тәмам, әмма халык барыбер канәгатьсезлек белдерә. Эш җиренә җиткерелмәгән. Урыны белән биек үләннәр һаман да бар. Иҗат төркеме гаризаны тикшерергә була. Чыннан да 62 йорт артындагы балалар мәйданчыгы чистартылган. Әмма йорт янында үлән әле дә үсеп утыра. Тельман урамындагы 64 йорт артында урнашкан күрше ишек алдындагы куе яшеллеккә күрәсең бөтенләй кагылучы булмаган. Шәһәрнең төрле территорияләрендәге биек һәм чәнечкеле чүп үләннәренең күплеге халыкны социаль челтәрләрдә дә борчый. Җәйге вакытта аеруча сизелә торган икенче проблема – ишек алды мәйданчыкларының торышы. Тукай урамы 4 йорт янындагы хоккей мәйданчыгы аяныч хәлдә. Халык сүзләренчә, аны беркем дә карамый. Шуңа күрә ул зур бер чүплеккә әверелгән. Әлеге гаризага җавап итеп район башкарма комитеты аны бөтенләй сүтәргә карар иткән. Эшләр агымдагы елның 22 августына кадәр башкарылачак. Шевченко урамы 124 йорт янындагы мәйданчыкларга да үзгәрешләр кирәк. Җирле халык сүзләренә караганда, иске таган һәм таушалган тавышыклар куркыныч хәлдә. Гаризаны 7 кеше хуплаган. Башкарма комитет безнең ишек алды программасы кысаларында эшләр планлаштырылган дип җавап бирде. Моны рәсми сайтка кирип тикшерергә була. Картада кирәкле адресны җыеп 126 һәм 124 йорт ишек алларының чыннан да программага кертелүен күрергә мөмкин. Әмма елы гына юк. Июнь аенда дәүләт хезмәтендә әлмәтләр 395 гариза калдырган. Шуларның 130-ы хәл ителгән. 131-е планлаштырылган, 46 мөрәҗәгать буенча нигезле рәвештә баш тартылган һәм 88-е эштә. Авыл хуҗалыкларында иң җаваплы чор. Кышкылыкка хуҗалыклар мал азыгы запасы әзерләүгә кереште. Баулуда эш барышы белән Индира Сайфуллина танышты. Баулы районы буенча барлыгы 5747 гектар мәйданнарда күпьеллык үлән үстерелә. Бүгенге көндә шуның 96% чабылган. План буенча безгә 25 мең тонна печән һәм 27 мең синаж әзерләргә кирәк. Бүгенге көндә барлык хуҗалыклар да эшкә чыкты. Печән һәм синаж әзерләү бара. Бүгенге көндә печән әзерләү белән бер рәттән синаж катнаш азык әзерләү эшләре дә бара. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматларына караганда, район буенча 6240 тонна печән һәм 5310 тонна синаж әзерләнгән. Бер баш шартлы терлеккә 5,3 центнер азык әзерләүгә ирешкәннәр. Кызылъяр хуҗалыгы да запас мал азыгы әзерләү белән мәшгуль. 300 штук печән әзерләдек. Синаж салабыз 530 тонна менә. Салабыз. Алдагы көндә тагын 60 гектар саласы бар и 250 гектар печәнгә ягып чуклесе бар әле. Барлыгы 250 сыер хуҗалыкта. Көннәр яхшы торганда графиктан калышмыйча җитәрлек мал азыгы әзерләп куярга мөмкин ди җитәкчеләр. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Азнакай районында да терлек азыгы әзерләү тулы куәтенә бара. Хуҗалыкларда беренче күп еллык үләннәрдән печән һәм синаж әзерлиләр. Аграрчылар алдына нинди бурычлар куела? Хәзерге вакытта авыл хезмәтчәннәре терлек азыгы әзерләү белән мәшгуль. Аның нәтиҗәсе барлык авыл хуҗалыгы оешмаларында сөт саву күләмен, эре мөгезле терлекнең торышын һәм сакланышын билгеләячәк. Талы бүләк авыл хуҗалыгы җитештерү кооперативы базасында семинар узды. Чарада район һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре, тармак белгечләре, ветеринарлар катнашты.
бүгінгі секенде сценар салу бар. 1700 тонна мына бүгінгі секенде сценар жаздырдық. Бірінші ямыбыз тұрып келеді. Енді шушындай бізге тағы 4 ямын отырға керек болады. Бүгінгі көндә биредә бер шартлы терлеккә 11 центнерга якын азык әзерләнгән. Район буенча исә бу күрсәткеч 5,7 центнер тәшкил итә. Район хуҗалыклары алдында ел ярымлык запасны исәпкә алып, кимендә 40 центнер азык әзерләү бурычы тора. 9 июльдә изге Корбан бәйрәме билгеләп үтелә. Әлмәттә корбан чалу өчен мәйданчыкларда билгеле. Алар Экстрим парк территориясендә һәм Объездная урамындагы Тескирә мәчетендә урнашачак. Республиканың көнчыгышындагы башка шәһәрләрдә дә мәйданчыклар билгеләнде. Балуда мөселманнар Өмет мәчетенә, Азнакайда Үзәк мәчеткә мөрәҗәгать итә ала. Зәйдә корбан чалу урыны Привокзальный урамы 5, Леногорскида Набережный урамы 1Б адресы буенча каралган. Леногорскида студентлар съезды узды. Аны Татарстан студентлар лигасы оештырды. 26 ел дәвамында әлеге оешма яшьләрнең хукукларын һәм мәнфәгатьләрен яклый. Егет-кызларның тәкъдим һәм теләкләрен ишетү өчен чарага лига президенты Рифат Кыямов та килгән. Көн тәртибендә төп мәсьәлә Леногорск студентлар лигасының яңа рәисен сайлау иде. Бу вазифага 2 кандидат тәкъдим ителде. Кызу сайлау алды дебатлары нәтиҗәсендә күпчелек тавышны студентлар Илдар Мустафинга бирде. 2015 елдан ул дәүләт яшьләр сәясәте өлкәсендә актив эшли. Илдар берничә балалар һәм яшьләр иҗтимагый оешмасын тәмамлаган. Үзенең сайлау алды программасында ул Леногорск яшьләре өчен кызыклы юнәлешләрне үстергә вәгъдә бирде. Яңа рәис экстремаль спорт төрләрен алга этәрүгә тукталды һәм патриотик тәрбиянең мөһимлегенә басым ясады. Студентлар борчыган берничә мәсьәлә буенча фикер алыштылар. Аларның берсе тулай торакларда комендант сәгатенә кагылышлы иде. Соңрак иңеңнәрне бүләкләделәр. Ел дәвамында Леногорск лигасы рәисе яңа проектлар тәкъдим итәчәк. Иҗади спорт беренче курсларны студентларга багышлау, өлкәннәр белән эшләү буенча чаралар үткәрү көтелә. Бер елдан соң студентлар нәтиҗәләр ясау һәм киләчәккә максатлар билгеләү өчен яна җыелачак. Бу шимбәдә, ягъни 2 июльдә Әлмәттә индустриаль сквер ачыла. Әлмәтләрне һәм кунакларны төш вакытыннан кичке сәгать 11гә кадәр бой программа көтә. Чараны төрле юнәлештәге скейтбордчылар ярышы ачып җибәрәчәк. Аларны республиканың скейтбординг федерациясе президенты һәм спорт роллеры Павел Антонов үткәрә. Иң кичкенә кунакларны Санкт-Петербургтан килгән яңа архитекторлар җәмгыятеннән квестлар көтә. Балаларга урынның тарихы һәм скверның үзенчәлекләре турында сөйләячәкләр. Соңрак үз кулларың белән сувенир да ясарга мөмкин булачак. Уеннар 12 сәгатьтә 2дә һәм 4тә үткәрелә. Ботаника экскурсиясендә катнашучылар скверга чәчү өчен экспедиция җыелган орлыклар һәм үсемлекләр белән танышачак. Шулай ук биредә автор наклейкалары һәм стикер арт булдыру буенча мастер-класс оештырыла. Скверны ачу тантанасы нокта лазер инсталляциясын кабызу һәм танылган Bubblegum DJ чыгышы белән тәмамланачак. Тулырак мәгълүмат безнең рәсми сайтта урнаштырылган. Сәхифәгә эләгер өчен экраннарда күргән QR-кодны төшереп алырга кирәк. Быел Әлмәттә яшьләр көне дә 2 июльдә узачак. Бәйрәмне спорт форматында оештыралар. Иртәнге сәгать 10да пляжда һәм шәһәр паркында яшьләр спартакиадасы уза. Шулай ук Уфадан килгән дөнья рекордсмены Руслан Садыйковның көч экстрима буенча күрсәтмә чыгышы көтелә. Ә пляжда 100/100 форматындагы беренче Әлмәт ачык хип-хоп батлы көтелә. Спорт сөючеләр өчен панна футбол буенча ачык чемпионат уза. Яшьләргә бүләккә дискотекада көтелә. Ачык һава астында популяр артистлар Текила, Анна Цай, Люся Чеботина һәм Джамбери чыгыш ясаячак. Концерт Нефтьчеләр мәйданында 18 сәгатьтә башлана. Бәйрәм сәгать 10да салют белән тәмамланачак. Яшьләр көнендә Әлмәттә юллар ябылачак. Хәрәкәт кичке 5тән 11гә кадәр Ленин урамында Төзүчләр проспекты боҗрасы каршында шикләнә. Шулай ук Мәҗәни урамыннан һәм Шарлауыклы буалар ягыннан да чыгу урыннары ябыла. Машина йөртүчеләр Тынычлык урамы ягыннан Нефтьчеләр мәйданына сәгать кичке 5тән 11гә кадәр керә алмаячак. Шәһәр пляжы янындагы Кече Шевченко урамы исә иртәнге 8дән кичке 6га кадәр ябык булачак. Хәзерге яшьләр нәрсә белән кызыксына һәм өлкән буынга алар үрнәк була аламы? Зәйдә яшьләр көнен тантаналы рәвештә билгеләп үттеләр. Бу көнне нинди күңел ачу мәйданчыклары эшләдем һәм мактау грамоталары белән кемнәрне бүләкләделәр? Адилә Бурханова белә. Берәүләр ипподромда мотоциклларда хартендуры буенча төрле каршылыкларны үтеп узышса, икенчеләр Фәрдиев ял паркында ГТО нормалары тапшыра. Менә шундый күңелле һәм мавыктыргыч чаралар белән үтте Зәйдә яшьләр көне. Кич дәвамында төрле интерактив мәйданчыклар эшләде. Кечкенә зәйлеләр өчен минем ишек алды лагере, әйдәманнары төрле уеннар оештырды.
Районыбызның сәләтле тырыш һәм актив яшьләрен башкарма комитет җитәкчесе дә котлады. Яшь буынның районыбыз буенча гына түгел, республикадагы уңышларын билгеләп үтте. Һәрберсенең тормышта үз урынын табуларын теләде. Район үсешендә активлык күрсәткән яшьләргә, яшьләр сәясәте хезмәткәрләренә рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Посмотрите, какие прекрасные, красивые, энергичные люди. Я думаю, что, надеюсь, этими аплодисментами они получат от вас обратную связь. Төп сәхнәдә шәһәр халкы өчен концерт программасы оештырылды. Кич буе бәйрәм кунаклары өчен зей рок төркеме чыгышы, брейкданс биюләре тәкъдим ителде. Яшьләр көненең хедлайнеры прогульчики рок төркеме җырлары кунакларга бәйрәм кәефе өләште. Адилә Бирханова, Ангелина Саникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.